Карашларыбыз кисешеп үтте бер көнне, ишетәсеңдер минем җырлаган сүзләремне. Синең күзләреңдә сер генә бар, җавап табарга мин маташам. Без шундый охшаш, без шундый төрле инсаннар, аңлатып булмас. Сүзләрем төшеп калгандыр, чагылдырам сиңа хисләремне. Бәлки мин шиктән тыш саташам. Һәм әйтмичә калмам. Күптән күзем төште сиңа кеше арасында. Әйләнә-тирә дөнья туктады моментта. Менә ул мин, менә ул син, һәм без ничектер килдек бер урынга. Күптән синең фикерләреңне саклыйм уемда. Бәхет итәргә яратам сине һәр вакытта. Менә ул мин, менә ул син, уңышлыкты бер күңелне табарга. Без сөяр өчен, без янар өчен туганбыз. Бәхетебезгә озын итеп юл салганбыз. Ул туры булса да, шул арада барыбер ничектер аташам. Дөньяда меңләп кеше төрлечә мәхәббәткә җыр багышлаган һәм вакытын сизмичә үз кеше турында уйлаган. Һәм мин шулар арасында иҗатымны яңгыратам. Һәм әйтмичә калмам. Күптән күзем төште сиңа кеше арасында. Әйләнә-тирә дөнья туктады моментта. Менә ул мин, менә ул син, һәм без ничектер килдек бер урынга. Күптән синең фикерләреңне саклыйм уемда. Бәхет итәргә яратам сине һәр вакытта. Менә ул мин, менә ул син, уңышлыкты бер күңелне табарга. Менә ул мин, Менә ул син, яна як-якты үт күзләрем бездә. Менә ул мин, менә ул син. әйдә сөйләшик мәхәббәт телендә. Күптән күзем төште сиңа кеше арасында. Әйләнә-тирә дөнья туктады моментта. Менә ул мин, менә ул син, һәм без ничектер килдек бер урынга. Саклыйм уемда. Бәхет итәргә яратам сине һәр вакытта. Менә ул мин, менә ул син, менә ул мин, менә ул син, менә ул мин, менә ул син, уңышлыкты бер күңелне табарга.